Дуслар, бүгін біздің студиямызда қонақта татар драма һәм комедия театры Кәрим Тинчурин исемдәге театрның режиссеры Резида Гарипова һәм татар китабы йорты җитәкчесе, язучы, автор Луиза Янсуар. Сәлам, кызлар. Сәлам. Үткән бәйрәмнәр белән котлыйм сезне. Сезгә бары тик иҗади уңышлар гына телим. Рәхмәт. Фэнтези, татар сәхнәсендә беренче тапкыр фэнтези күрсәтелде. Каян килде бу идея сезгә? Біз фэнтези язарбыз деп үзебез дә уйламаган идек. Ниндидер бер әйдәле, бер ниндидер пьеса язып карыйк әле дидек. Беренче актны без бик узак яздык. Аның бер эш варианты булгандыр, 4 булмаса. Һәм һәрбер варианты үзенчә үзгә жанрда идеме. Менә инде без ул жанрны тапкач, икенче актаның бер 2 сәгать, 3 сәгатьтә язылган икән, бик тиз генә уже килеп чыкты. Ягъни башта шундый керү процессы, материалның эченә кереп китү процессы булды. Жанрга килгән вакытта без инде менә улылар өчен беренче фэнтези икәнлеген аның басым ясыйбыз, чөнки балалар өчен ниндидер материаллар эшләп карадылар, анда эзләнүләр булды бит инде безнең татар сәхнәсендә. Бу материал ул без инде аны 16+ дип билгеләдек. Чөнки материал шуны таләп итте. Караган һәр кеше спектакльнең музыкаль бизелеше бик үзенчәлекле булды диделәр. Гомумән сөйләп китегез әле шуның турында. Бу бит спектакль иң башында эскиз буларак тәкъдим ителде. Калып Корея театры сәхнәсендә калып кысаларында ул безнең грантка эшләнгән бер проект иде. Һәм без ул эскизда Джуно төркемен үзебезнең дуслар буларак чакырдык инде, әйдәгез эшләп карыйк дип. Һәм алар 7 көн эчендә безгә 5 трек яздылар. Һәм менә без нәкъ Джуно төркеме, нәкъ безнең әсәргә туры килә икәнлеген шунда аңладык. Сезнең шундый бик матур гына бер тандем барлыкка килде. Сезнең тандемның киләчәге бармы? Сезнең яңа проектлар турында уйлаганыгыз бармы инде? Бер атна ял иттек, Карманнан чыктык, әз генә даваландык. Хәзер инде бер атна узгачтын, Луизага тагын шалтыратып, Луиза әйдә, яңадан эшкә тотынык әле дидек һәм инде проект буенча эшне башладык. Әлегә вирус сәбәпле күп кенә театрлар, музейлар эшләрен туктаттылар. Менә тамашачыларны югалтмас өчен театр нәрсә эшли? Туктаттылар бик дөрес сүз. Туктаттылар дөрес әйтмәмендер, гафу. Шул әлеге дә баягы онлайн режимга күчтеләр, ягъни ул виртуаль пространство аша, виртуаль мәйдан аша аралашу. Ну, без инде театрда безнең репетицияларыбыз дәвам итә. Музыкаль репетицияларда, спектакльләрендә репетировать итәләр актерлар. Инде онлайн режимга күчкәндә безнең берничә хәзер проект әзерлибез һәм социаль челтәрдә, Алла берса, китәчәктә күрербез. Ярыйлайса, сезнең социаль челтәрләр артыннан күзәтеп торабыз, бөтен яңалыкларны белербез. Һәм инде, кызлар, сезнең белән әңгәмәне тәмамлыйбыз. Хәзер инде әз генә күңел ачып алырга да вакыт җитте. Караш. Без уенны башлыйбыз. Уенның кагыйдәләре бик гади. Күз кешенең күңел көзгесе дип әйтелә. Хәзерге сүрәттә сезгә артистларның күзләре күрсәтеләчәк. Һәм сез шул артистларны танырга тиеш. Кайсы спектакльдән һәм геройның исемен әйтсәгез, бик әйбәт булачак. Һәрбер җавап өчен 1 балл өстәлә. Чиратлашып барабыз. Сез әзерме, кызлар? Луиза, синең белән башлыйбыз. Әзер? Әйдә башлыйк. Үзем беренче тапкыр уйныйм бу уенны. Башладык. Һәм беренче рәсем безнең танылдымы? Бу минем мәхәббәтем Зөлфәт, ялчым. Зөлфәт Закиров. Зөлфәт Закиров. Әлеге фотография. Ярый, рәхмәт. Алга тагын әйтәбез, Резида, киләсе сүрәт синең өчен. Бу Диляра. Безнең яшь актриса, бу Гөлшаян образы. Ярый, рәхмәт. Алга тагын әйтәбез, Луиза, сорау тагын сиңа, сорау дип сүрәт. Ай, бу дөньяны басып килгән, илләрне буйсындырып килгән ялан. Салават Хәбибуллин. Мизгелне әйттең буга әлеге фотографияны, гайме? Алга таба, Резида. Шук, монда инде 2 караш, 2 героиньда әйтсәң. Бу Сүнгән йолдызлар әсәреннән Гүзәл Гөлүллина белән Айсулу Мусалямова. Әлбәттә дөрес. Алга таба дәвам итәбез. Сиңа, Луиза.
Индийский кинодан қарап тұрғандар шекілі сияқты. Теге Бетхунчик Раборсек фильмнарындағы бір злодей образы бар бит әле, шуның кебек Бузефер абый. Аның образы нендей? Мәгълүн бәк. Рахмет. Алға давам етеміз. Бәп сен соңғысы. Кім екен бұл? Бұны икіміз де білерге тиішміз ақырыс. Спектаклін етсеңіз. Мен де шулай деп қарап тұрам болат. Болады ма екен? Нақлабырақ қарасаңыз, әлі былайрақ еттірем әмін. Әлі өзім екен? Әлі Руслан. Естен Сүлейха спектаклі. Бұл Русланның бекияш шағы әлі шуңа танымадық. Мен әлі өзімде бекер. Жолы яры рахмет. Мұндан да яшырак шағы. Бірінші курс бұғай бұйы. Шуның білән біздің ойыныбыз тамам. Сізні тағын бір қот өткен бейремлеріңіз білән құтлыйм. Һәм инде киләчәктә сездән бик шәп, кызыклы проектлар көтеп калабыз. Сезне дә бәйрәм. Рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз.